Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. 1 августтан именият пенсияләре артачак. Бу кемнәргә кагылачак? Медицина пункты, коткару манаралары, кафелар, навигатор яхт клубы янындагы пляжда тагын нинди яңалыклар көтелә? Тәмле, иң мөһиме куркынычсыз карбызны ничек сайларга? Бу сорауны сатып алучылар бирәләр. Кибет киштәләрендә һәм базарларда карбызлар шактый күп. Әмма бакча продукцияләре сатуга чыкканчы нитратлар һәм башка зарарлы химикатлар булмавын ветеринария табиблары тикшерә. Тулырак хәбәрчебез материалында. Аномаль исселек карбыз өлгерү тизлегенә дә тәэсир итә. Карбыз сезоны гадәттәгедән 1 айга иртәрәк башланды дип билгеләп үтә җиләк сатучылар. Из-за аномальной погоды, из-за жары ранние, арбузы раньше созрели. Первое поступление арбузов было еще в июле месяце с Узбекистана. Качественные, у нас санэпидстанция проверяет все, и добротные. В данный момент арбузы начали поступать уже с территории Российской Федерации. Айрым алганда Дагестаннан, аннары Каунарна, Әстерхан һәм Саратов өлкәләреннән Ырымбурдан китерә башлыйлар. 1 килограммын 35 сумга сатып алырга мөмкин. Чагыштыру өчен узган ел карбыз 10 сумга арзанрак иде. Сатучылар сыйфатлы, тәмле һәм өлгергән карбызны ничек сайларга икәнлеген белән бүлештеләр. Барысы да ишетелгән тавышка бәйле. Тыңларга гына кирәк. Вот я стучу пальцами. И звонкий звук. Звонкий звук, значит, это уже арбуз спелый. Можно его уже принести, помыть, разрезать и угостить гостям. И с удовольствием кушаться. Очень сладкий арбуз. Да. Есть сорта, который немножко глуховатый звук должен быть. Когда стучит такой тупой звук, значит, тот спелый, сильно сахаристый. Әмма тавышка гына ышанырга кирәкми. Ветсан-экспертлар нитратлар булуына карбызларны тикшерәләр. Һәр партиядан уртача зурлыктагы 1 карбыз алына һәм сок зарарлы матдәләр булу-булмауына тикшерелә. Если эти азотные кислоты превышают нормы, то эта азотная кислота не уходит у нас до аминокислот. То есть оно начинает скапливаться как азотная кислота, а это уже очень вредно для нашего организма. Бу исә агулануга һәм башка күңелсез нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнаддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 1 августтан Татарстанның социаль фонды пенсияләрне яңадан исәпләячәк. Үзгәрешләр 2022 елда эшләгән пенсионерларга кагылачак. Бу 250 меңнән артык кеше. Картлык һәм инвалидлык буенча пенсия алучылар, алар өчен узган ел эш бирүчеләр именият взнослары түләгәннәр. Түләүләр шулай ук кайбер туендыручысын югалту буенча пенсия алучыларга да кагылачак. 1 августтан Татарстан социаль фонды эшләүче пенсионерларның именият пенсияларын арттырачак. Әлбәттә, сүз 2022 елда именият күчемнәре булган пенсионерлар турында бара. Чаллы шәһәре турында әйтсәк, ул 30 меңнән артык пенсионерлар, эшләүче пенсионерлар дирәк кирәк. Әлбәттә, инде бу исәп-хисап автомат рәвештә үтәчәк, гариза язу каралмаган кирәкми. Именият пенсиясын арттырудан тыш 1 августтан пенсия тупланмаларын түләү күләме дә үзгәрәчәк. Аларны 10%-ка арттыру планлаштырыла. Медицина пункты, коткару манаралары, кафелар һәм җәмәгать бәдрәфләре. Булар барысы да навигатор яхт клубы янындагы пляжда каралган. Төзелеш эшләре кызу темплар белән бара. Тиздән Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары булачак үзгәрешләрне бәяли алачак. Тагын нинди яңалыклар көтелә? Бу хакта тулырак безнең материалда. Элек ул Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары бик ошаткан кыргый пляж иде. Шуңа күрә быел аны төзекләндерү эшләре башланды. Биредә керү урыннары, агач юллар, шулай ук ял итүчеләрнең иминлеген тәэмин итәчәк объектлар барлыкка килер дип планлаштырыла. Медицинский пункт, спасательные вышки, также широкие тротуары. Здесь будет гостевая парковка у нас и многофункциональный павильон с туалетом, кафе, где можно будет приобрести прохладительные напитки, а также туалет, приспособленный для маломобильных групп населения. Малика Шамсиева хәбәр иткәнчә, моннан тыш каты көнкүреш калдыкларын утилләштерү өчен аерым мәйданчык та каралган. Әлегә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары пляжда тагын нәрсәләр күрергә теләүләре турында үз фикерләрен белдерәләр. Вот катер бы надо прогулочный, чтобы туда и сюда, вот на тот берег, сюда бы, потому что, с детишками многие сюда приходят на этот пляж. И, наверное, многие бы катались. Белый песок всегда классно. Вот бы еще траву почаще бы убирали.
в воде. И чтобы открыли ларьки какие-нибудь. Мусорный контейнер поставить надо в данный момент. А остальное, мне кажется, все нормально. Песок завезли, спасибо. По выходным людей здесь очень много. Икенче чираттагы эшләр агымдагы ел ахырына кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. 2024 елга паркны 3нче чират кысаларында төзекләндерү планлаштырыла. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Каршылыклар аша йылдызларга шул исемдәге тематик мурал 56-нчы мәктәп фасадында барлыкка киләчәк. Исегезгә төшерәбез, бу мәгариф учреждениесендә капиталь ремонт үткәрелә. Диварлар сурәтләнгән рәсемнәр турында Азилә Шаймөхәммәтова сөйләячәк. На первом фасаде у нас нарисован мужчина с книгой. Здесь мы как бы видим то, что видит мужчина перед собой. Это вот раскрытая книга, природа, горы. Тематик мураллар авторы Роман Фадеев. Арт-объектлар ясау үстендә ул 24 июльдән бирле эшли. Беренче рәсем өстендә эш тәмамланган, чиратта икенчесе. Бу процесс бик нык тырышлыкны һәм күп вакытны таләп итә дип билгеләп үтә рәссам. По материалам была выполнена полная грунтовка фасада. Затем то, что вы сейчас видите, это покрытие фасадной краской. И на это все уже потом с использованием специальной аэрозольной краски, хорошей, которая не выцветает, не выгорает, не стирается, вот наносится рисунок. Муралда китап тоткан егет джунгли уртасында утыра. Рәссамның нияте буенча нәкъ менә китаплар һәм табигать һәм галәм белән аралашу аша белемнең көче ачыла. Дети очень рады, и родители очень рады, то, что вот появились муралы на школе. Эти муралы передают ценности нашей школы, о том, что мы развиваем, обучаем детей, то, что книга это важно в нашем мире. Да? Думаю, 1 сентября дети придут очень довольные, счастливые, и данная картина понравится не только ученикам и учителям, но также родителям и просто жильцам этого комплекса. Мураллар 56-нчы мәктәп фасадында Forum Art Street Art фестивале кысаларында Волга буе федераль округының иҗтимагый проекты кысаларында барлыкка килгән. Мәктәп фасадында мондый рәсемнәр, тематикалы рәсемнәр, укытучыга багышланган, мәктәпкә, технологияларга багышланган юк бүтән безнең мәктәптән соң, безнең мәктәптә генә бар ул, менә барлыкка килеп бара. Фасадларның берсендә мурал бер атна дәвамында башкарыла. Рәссам көн сайын 16 сәгать эшли. Азилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. 1 август көнне Күңел радиосы үзенең туган көнен билгеләп үтә. Быел аңа 26 яшь тула. Лилия Гатина республикада һәм шәһәрдә беренче таптар телле радионың ничек барлыкка килүе турында сөйләячәк. Республикада һәм шәһәрдә беренче татар телле радио 1997 елның 1 августында 67-79 ультра кыска дулкында эшли башлый. Яңа радиога Күңел дигән исем сайлана. Чолотова телерадио компаниясының директоры итеп тәҗрибәле журналист Шафигуллин Рахман Галимович билгеләнә. Хәерле көн, мөхтәрәм радио тыңлаучылар. Ачылачак радиога эшкә урнашу теләге белән 200 кеше дикторлар конкурсында катнаша. Күңел радиосын Чаллы шәһәре генә түгел, тирә-яктагы районнарда тыңлыйлар. Яшь талантлы коллектив эфирга чыгучы тапшыруларын кызыклы, мауктыргыч итеп чын күңелдән һәм татар кешесенең күңеленә барып җитәрлек итеп әзерли. Шундыктан яңа ачылган радио тиз арада халык мәхәббәтен яулый. Бүген Күңел радиосына 26 яшь тула. Бу вакыт эчендә Күңел радиосы хезмәткәрләре меңләгән тыңлаучыларны җырлар, кызыклы программалар, концертлар һәм артистлар белән сөендерде. Һәм хәзердә бу эшне туктатырга җыенмый. Нәкъ менә бүген дә туган көнен радио үзенең яраткан тыңлаучылары белән энергетик мәдәният сараенда уздыра. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Капсула для стирки Синергетик за 529 рублей. Казань-Экспресс.
Продсклад «Победа». Колбаса вареная молочная 500 грамм 119,90. Купаты шашлычные 400 грамм 139,90. Все нужное по низким ценам. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е. Телефон 8 919 626 30 70.